Hayırlı ерте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Исеме халыкка кайтты. Казанда Совет разведкасы каһарманы Исхак Әхмәровка багышланган күргәзмә һәм китап тәкъдим ителде. Фәнни этнографик фольклор экспедицияләренең үзенчәлекләре нәрсәдә? Иң тәмле шәкшәкне кем пешерә тиздән Болгар музей тыюлыгында Шәкшәй бөтен Россия фестивале була. Бүген Казанда Россия Венчур форумы ачыла. Онда катнашу өчен республикабыз башкаласына 3000-нән артык кеше килде. Шуларның 200-дән артыгы Россия һәм чит илләр инвесторлары. Форум 2 өлештән тора. Инновацион проектлар күргәзмәсе оештырылды. Конференциядә булачак. Форум эшендә Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның катнашуы көтелә. Форумда катнашучылар үз стартапларын инвесторларга тәкъдим итәргә җыеналар. Фикер алышу өчен төп темаларның берсе финансларның цифрлы трансформациясе. Ознакай һәм Ютазы районнары хуҗалыклары республикада беренче булып язгы кыр эшләренә кереште. Ознакай районында Таллы бүләк авылы хуҗалыгы кооперативында 160 гектарда уҗым арышын тукландыралар. Районда 22 000 гектар мәйданда уҗым культураларын, 17 000 гектарда күп еллык үләннәрне тукландырырга кирәк. Ютазы районында 200 гектарда уҗымнарны тукландыралар. Республикада 550 000 гектардан артык мәйданда уҗым культураларын тукландыру күздә тотыла. Республика елгаларында су кинәт ташып, яр буйларын су басмасын өчен бозны вату чаралары дәвам итә. Башкалабыз территориясеннән агучы зур булмаган Киндери елгасының да ташып, Әкә бистәсендәге йортларны, дача участокларын су басу куркынычы бар. Монда да коткаручылар зур боз кисәкләрен ватты. Елгаларда суның күтәрелү дәрәҗәсе турындагы оператив мәгълүматлар гадәттән тыш хәлләр буенча үзәккә җиткерелә. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белгечләре суның торышын һавадан да күзәтеп торалар. Белгечләр боз калынлыгының көннән-көн юқара баруын исәпкә алып, сулыкларга кермәскә киңәш итәләр. Совет разведчигы Исхак Әхмәров истәлеге мәңгеләштерелде. 7 апрельдә якташыбызның туган көнендә Сәйдәш мәдәни үзәгендә Исхак Әхмәров турында 120 ел тулуга багышланган күргәзмә ачылды. Язучы Рафис Корбанның Әхмәров романы тәкъдим ителде. Тантанада Татарстан премьер-министры урынбасары республиканың Россия Федерациясендәге тулы вәкаләтле вәкиле Равил Әхмәтшин катнашты. Хәбәрчебез Айзилә Батырханова репортажы. Якташыбыз легендар Совет разведкасы каһарманы полковник Исхак Әхмәровның исеме тарих битләренә алтын хәрефләр белән язарлык. Тик бу исем һәм ул башкарган эшләр бары тик 1996 елда отставкадагы генерал-лейтенант Виталий Павловның «Операция Снег. Полвека во внешней разведке КГБ» дигән китабы басылып чыккач кына, ярты гасырдан артык яшереп сакланган КГБ архивлары ачыкланганнан соң гына билгеле була. Япония СССРга каршы сугыш башлар дип торганда, аның Америка флотилиясын тар-мар итеп ташлавы бөтенләй көтелмәгән бер хәл була. Моны Совет разведчиклары оештырган яшерен операция нәтиҗәсендә килеп чыгуы ул чакта берәүнең дә уена керми. Ә ул куркусыз батыр каһарманнарның берсе һәм шул операция идеясын уйлап чыгарган кеше чыгышы белән хәзерге Биектау районы Кече Битаман авылыннан булган Исхак Габдулла улы Әхмәров була. Разведчик тормышындагы фактлар язучы Рафис Корбанның Әхмәров романына нигез була. Исхак Әхмәров ул минем авылдашым булып чыкты. Мин аның турында 1999 елда гына белдем. 99 елда Индүсә Минхаҗеваның безнең теге Казанның 1000 еллык музее фондының саклаучысы һәм ул числениктә стена календарында язып чыккан иде Исхак Әхмәров турында. Шуннан соң ул анда күрсәткән Троицкий шәһәрендә туган, Чиләбе өлкәсендә. Чыгышы белән Биектау районының Кече Битаман авылыннан дип. Ул минем туган авылым. Шуннан мин кызыксынып киттем. Бу кешенең очраштым, аның Мәскәүдә яши кызлары белән очраштым. Аннан соң ул Троицкийда туган дигәчтән мин Троицкийга барып, аның эзләреннән, аның
Троицкийда аның тарихын, биографиясын өйрәнгән кешеләр белән. Анда интернеттан бик күп авторлар аның турында сөйләп өлкәсеннән. Һәм Шалаги дигән бер автор гомумән дистәләп уже китап язган, дистәләп китап Ахмеров турында. Һәм үземнең авыл кешесе булгачтан инде безнең авылдан чыккан архивка барып, үзебезнең авылның тарихын өйрәнә башладым. Һәм аның шәҗәрәсен таптым, эшләдем. Исхак Әхмәровның исемен мәңгеләштерүдә зур эшләр башкарыла. Легендар разведчик 1920 елларда эшләгән бина диварына, хәзерге Жуковский урамы 4-нче йортка элмә такта куелды. Артиллерия училищесы урнашкан мәйданда барлыкка килгән урамнарның берсенә разведчик Әхмәров урамы дигән исем бирелде. 2020 елның 18 августында Химки зиратында Исхак Әхмәровка һәм аның хатыны Елена Әхмәровага һәйкәл куелды. 2021 елның 22 июненә кадәр Сәйдәш мәдәният үзәгендә Исхак Әхмәров истәлегенә багышланган күргәзмә эшләячәк. Барлыгы 100-дән артык экспонат, яшерен документлар һәм басмалар, архив материалларыннан төп нөсхәләр тәкъдим ителә. Исхак Әхмәровның шәхси әйберләрен Милли мәдәният музее фонды коллекциясына разведчикның кызлары Маргарита һәм Екатерина Әхмәровлар, оныгы Наталья Третьякова тапшырган. Күргәзмә оештыру идеясын федераль куркынычсызлык хезмәте идарәсе хезмәткәрләре һәм ветераннары тәкъдим иткән. Безнең начальник управления тогда предложил мэру города Ильсуру Раисовичу открыть выставку, посвященную разведчикам. Ол разведчиклар Ахметов Натугл, Горшков дигән кеше бар, Хамзин дигән кеше бар, Алимова дигән бар. Алар бөтенесе бик важный кешеләр, бик яхшы эшләгәннәр. Күргәзмәгә килүчеләр беренче тапкыр Исхак Әхмәровның шәхси әйберләрен, пальто, 2 костюм, күлмәк, эшләпә, шулай ук Россия тышкы разведка хезмәте командованиесеннән бүләк язу белән кул сәгатен һәм кояш күзлеген күрә алачак. Ул әйберләрне Исхак Әхмәров Америкада сатып алган булган. Айзилә Батырханова, Дмитрий Второв, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. 1 майда Болгар музей тыюлыгында Шәк-шәй бөтен Россия фестивале була. Татарстан җитештерүчеләр һәм якын тирә төбәкләр тәкъдим иткән иң тәмле шәк-шәкне ачыкларга җыеналар. Иң кызыгы шунда иң татлы шәк-шәк күрмичәгенә дегустация ясау алымы белән билгеләнәчәк. Бу турыда Республика туризм буенча дәүләт комитетының матбугат хезмәтеннән хәбәр иттеләр. Фестиваль кунаклары арасында шәк-шәк һәм бавырсак пешерү осталарын билгеләү буенча да аерым конкурс үткәрү күздә тотыла. Моның өчен 2-5 кешедән торган команда топларга кирәк. Барлык продуктларны да оештыручылар тәкъдим итә. Җиңүчеләрне истәлекле бүләкләр көтә. Шәк-шәй фестивалендә фудкортлар, сәүдә рәтләре эшләячәк һәм осталык дәресләре оештырыла. Аның кабатланмас, үзенчәлекле, моңлы тавышы күптән инде халык күңелен яулап алды. Гомерен сәхнәгә багышлаган җырчы Татарстанның халык артисты Шамил Әхмәтҗановка 80 яшь тулды. Җырчының репертуары татар композиторларының классик әсәрләренә дә, милли җәүһәрләргә әйләнгән халык көйләренә дә бай. Җырчы үзенең юбилеен туган җирендә исеме җырларга кергән Арча төбәгендә билгеләп үтте. Үзенең олы юбилеен билгеләп үтүче Татарстанның халык артисты Шамил Әхмәтҗанов Арча районының Курса-Пышмак авылыннан. Шуңа күрә дә ул туган ягында җае чыккан сайын булырга тырыша. Үзенең 80 яшьлек юбилей бәйрәмендә ул туган ягында тамаша кылырга уйлады. Сіз Габдулла Тукай җирендә туган кеше. Сез Тукай баласы. Шуңа күрә Ходай Тәгалә шундый тавыш, иске тавыш белән Әйтеп үтәргә кирәк, радиофондта Шамил Әхмәтҗанов башкаруында 150-дән артык җыр саклана. Алар арасында саллы татар халык җырлары, күренекле композиторларыбызның күркәм әсәрләре, бәйет, мөнәҗәтләр, төрки халыклары телендәге язмалары да шактый. Шамил Сабир улына Арча муниципаль районы алдындагы казанышлары өчен медале бирелә. Районыбыз эзле район, тарихлы район һәм әлбәттә шушы эзне, шушы тарихны
калдырылышчылар арасында безнең Шамил Әхмәтҗанов инде үзенең лаеклы урынын алып тора. Һәм бүгенге көндә аның безнең юбилей концерты белән безнең районыбызга кайтуы безнең өчен бик шатлыклы вакыйга. Һәм әлбәттә районыбыз халкы көтеп алды. Без инде бүген матур кичә булыр дип уйлыйбыз. Үзебезнең теләкләребезне әйтербез аңа, аның тагы бер тапкыр иҗатын яңартырбыз дип, әле бүгенге көндә дә аның менә 80 яшь тулуына карамастан яшь җырчыларны көнләштерә торган тавышы бар. Ярты гасырга якын җыр сәнгатенә тугры хезмәт иткән зур талант, татар сәхнәсенең тәҗрибәле мэтры Шамил абый, Татарстанның халык артисты Шамил Сабир улы Әхмәтҗанов бүген дә сафта. Ул сәхнәдә җырчы, мәктәп көллиятләрдә Татарстан җыр һәм бию ансамбленең аерым җырчыларына тавыш куючы, укытучы, педагог. Хатынына яраткан ир, балаларына хөрмәтле әти, оныкларына дәү әти. Якташыбыз, яраткан җырчыбыз Шамил Әхмәтҗанов аршабызның йөзек кашы. Җөмһүрияттә яраткан җырчы һәм әлбәттә моңлы сандугач. Арша биек тауларда. Рәхмәт шушы җирдә туганыма, рәхмәт туган җирдә, шушы Тукай телендә сөйләшеп тугашта дип әйтәм мин хәтта. Чөнки мин бик яхшы ана телемне беләм. Яхшы тәрбия алганмын мин туган телемдә. Мин бәхетле кеше шунда яшәгәндә. Мин зарлана алмыйм, бик күп чит илләрдә булдым мин. Бөтен Урта Азия халыкларының җырларын җырладым. Менә шушлай торып өйрәнә 80 яшькә дә җиттем, Аллага шөкер. Юбилей кичәсе бер сулышта узды. Сания Әхмәтҗанованың «Язмышлар тақиясы» дип исемләнгән китабындагы «Арча поезды» шигырьләр циклында авылдашы Шамил Әхмәтҗановка багышланган «Сорнай моңы илчесе» шигыре бар. Шигырьгә кереш сүз итеп, дөнья дәрәҗәсендә югары бәяләнерлек җырлар тудырган маэстро авылдашым Татарстанның халык артисты Шамил Әхмәтҗановка багышлыйм дип язган горурланып. Халык моңы милли аһәңнәрдән тетрәндердең күпме күңел күген. Шамил кебек җырчы улы барда татар яшәр әле, мең яшәр. Халкыбыз горурлыгына әверелгән олуг артистыбызга иҗади уңышлар теләп калабыз. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Дина Нәҗметдинова, Сергей Беркутов, Татарстан яңалыклары. Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясенең чираттагы утырышы иртәгә Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтында була. Татарстан радиосының чираттагы иртәнге турыдан-туры эфиры утырышта тикшереләчәк мәсьәләләргә, шулай ук институт галимнәренең ил төбәкләренә этнографик, фольклор фәнни экспедицияләренең үзенчәлекләренә, экспедиция йомгаклары буенча китаплар нәшер итүгә багышланды. Институт директоры, филология фәннәре докторы Ким Миңнуллин туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елындагы башка проектлар турында да сөйләде. Ким Галимович, хәерле иртә. Соңгы вакыттагы фәнни этнографик фольклор экспедицияләренең үзенчәлекләре нәрсәдә? Безнең институтка инде быелгысы ел аеруча ул җаваплы. Безнең инде гомеребез шушының белән узагымын, яшәү рәвешебез, телләрне саклау, аны өйрәнү, гореф-гадәтләрне өйрәнү, гомумән халыкларның яшәү рәвешен, аның рухи байлыгын теркәп калдырып, халыкка яңадан әйләндереп кайтарып, яшь буынга җиткерергә омтылып менә шушындый нигә салынган. Шуңа инде быелгысы экспедициялар, ул инде безнең элек-электән килгән институтыбыз 39 елдан 80 елдан артык яшәп эшли икән. Шул вакыттан беренче елларыннан ук башлап эзлекле рәвештә фәнни экспедициялар эшләп килгән безнең милләттәшләребезнең кайда гына яшәсәләр дә, аларның җыр-моңнарын, телләренең бүгенге хәлен, андагы яшәү рәвеше, аларның әйтгәндә кул эшләре булсын, ул гомумән осталыклары, абзар кураларының гомумән аларның дөньяга карашы шушы хезмәт ашада. Менә буларның бөтенсендә безгә өйрәнергә, аларның ата-бабадан калган рухи мирас нидән гыйбарәт? Ул инде төрле элеккеге гарәп язу
язуындагы китапларны саклауда, өзебезнең зиратларыбызны саклау, андагы гарәп язуындагы кабер ташларының ни хәлдә булуы, аларны укып, аларның эчтәлеген белеп, китап рәвешендә яңа буыннарга, яшь буыннарга да җиткереп, ягъни безнең бер бөтен булып яшәү максаты куелган. Экспедиция йомгаклары буенча фәнни хезмәтләр, китаплар нәшр итү мөмкинлекләре нинди? Китаплар чыгару өчендә менә бу экспедицияларны уздыру да безнең республикада, мин әйтәм инде күптәннән эшлим мин бу юнәлештә, безнең республикада шактый игътибар бирелә. Безнең экспедициялар дибез икән, безнең республикада 2 республика күләм программа эшләп килә. Элегелектән берсе аның инде телләр саклау үстерү программасы, икенчесе инде татар халкының үз тәңгәллегенә багышланган. Рус телендә инде ул идентичность татарского народа, сохранение идентичности. Ягъни шушы 2 программа буенча да безнең бик зур проектларыбыз, электән дә эшләнеп мөмкинлек булмаган. Һәм инде бүген үзебез кирәклеген тоеп, гомумән республика җитәкчелеге, министрлыклар гомумән кирәклеген тойган барлык проектларны да эшләп гамәлгә ашыру мөмкинлегебез бар. Акчалар билгеләнә, экспедицияларга да, китап чыгару мөмкинлегебез дә бар. Шуңа күрә безнең институт елына 40-тан да артык исемдәге китап дөньяга чыгара ел сайын. Ул инде безнең Фәннәр академиясындагы мөмкинлек кенә түгел. Татарстан китап нәшрияты безнең китаплар белән кызыксына. Менә әле 20-нче елны гына алып карыйбыз икән. Анда менә татар теленең 6 томлы аңлатмалы сүзлегенең 2 томы дөнья күрде. Менә хәзер 21-нче елда 3-нче томы дөнья күрәчәк. Татар әдәбияты тарихы шушында басылып килә. Халык иҗаты юнәлешендә башка төрле сүзлекләр, ягъни төрле нәшриятләрне, төрле мөмкинлекләр кайбер очракта авторлар үзләре бастыралар. Менә шуларның бөтенсен дә алабыз икән. 40-тан да артык китап дөньяга чыгып килә ел сайын. Экспедицияләрдәге сирәк очрый торган табылдыклар, кулъязмалар һәм тарихи басмалар кайда саклана? Безнең инде күпләр белә, Татарстан Фәннәр академиясе, Тел әдәбият сәнгать институтының махсус аерым бүлеге бар. Без аны инде язма һәм музыкаль мирас үзәге дип атыйбыз. Кыскача әйтеп әйткәндә, мирасхана. Ул Казан Кремле территориясында урнашкан махсус бина, аның барлык җайланмалары куелган, температура саклау, бөтен шкафлары, әйтгәндә теге түгәрәк ни белән генә, ручка белән генә әйләндереп йөртә торган шкафлар. Ягъни безнең махсус бинабыз, махсус бүлегебез, үзәгебез бар. Шушы барлык байлыкларын да саклый торган. Анда безнең 8000-нән артык төрле телләрдәге кулъязма китаплар һәм басма тагын 2000-нән артык басма китаплар. Менә шушы анда менә элек-электән килгән бөтен байлык, безгә кадәр дә эшләгән галимнәр туплап килгән бөтен байлык шушы безнең мирасхана бездә саклана. Туган телләр елында тагын нинди яңа проектларны гамәлгә ашырасыз? Яңа проектлар менә экспедиция турында әйтәбез икән. Безнең Сибир якларына экспедиция планлаштырылган. Аннан Пенза өлкәсенә безнең инде бер ел барганнар иде. Менә бу пандемияга кадәр, авыру таралганчага кадәр 1 ел эшләп өлгердек. Без Пенза якларында, чөнки Пенза ягы 1 ел белән генә эшләп бетерә торган түгел. Анда безнең төпләнеп яшәгән милләттәшләребез, бик күп авыллар, Пенза өлкәсендә авыллар саны буенча да бик күп. Шуңа күрә быел анда дәвам итәргә җыенабыз. Шуннан инде Кыргызстанга барып эшләп кайту без инде узган елы планлаштырылган иде гәндә, һәм инде Кыргызстанда яшәгән милләттәшләребез, галимнәр белән бергә менә шушы. Һәм инде бүген менә эфирда да яңгырады. Безнең инде төп эш юнәлешләребезнең берсе бу инде безнең олы шәхесләребез, олы
классик язучыларыбыз, галимнәребезнең исемнәрен, хезмәтләрен, иҗатын мәңгеләштерү. Тукаебызның 135 еллыгы, 23 апрельдә безнең халыкара конференция билгеләнгән. Без аны 5 ел сайын зурлап уздырабыз, махсус китап чыгарып, чит төбәкләрдән күпләп галимнәр, кунаклар җыеп эшләйдек. Ну, быелгысы ел инде беләбез, мөмкинлекләр булса да, финанс ярдәме тараф ягыннан республика ярдәм итәргә әзер һәм ярдәм итә дә, әмма ләкин менә бу шикләүләр, илдән илгә йөрү безгә инде күпчелек чиракта Татарстандагы галимнәр җыелып, әмма чит илләр, чит төбәкләрдәге галимнәр безнең интернет аша тоташыр дип уйлыйбыз. Чөнки башкача әлегә мөмкинлек юк. Шуңа Тукайга багышланган башка чаралар да планлаштырыла. Безнең инде 19 апрельдән башлап Тукай атналыгы башлана. Без инде мондагы Казандагы булган Тукай исемендәге гимназияга, Арчага Тукай исемендәге педучилищега һәм башка менә шушы рәвешле апрель айы безнең инде Тукай айы белән шушылай итеп дәвам итәчәк. Зур планнарыбыз, китаплар чыгару Тукайга багышланган күренеп торган һәм әлбәттә инде әйтергә кирәк, бу халык санын алу мәсьәләсе. Телибезме, теләмибезме, без бу мәсьәлә белән шөгыльләнергә тиеш. Ил күләмендә инде ул халык санын алу мәсьәләсе, ул икътисадны ныгыту, илнең составын белдерү, милләтләрнең санын һәм инде илнең киләчәккә барышын хуҗалык ягыннан да билгеләү төп максат булып торса, халык санын алу безнең милләтләр өчен инде ул, татар өчен аерым алганда, без Татарстан белән генә шикләнмичә, Россия күләмендә милләттәшләребезнең кайда, күпме, нинди рәвешле яшәгәннәрен, саннарын алырга, алга таба эш планы корганда, республика үзенең башка регионнар белән килешүләрен эшләгәндә, икътисад юнәлешендә мәсьәләләрне караганда, ике регион арасындагы әйтик, анда республикалармы, өлкәләрме, ягъни безнең анда яшәгән милләттәшләребезнең хәлен, анда яшәгән милләттәшләребезнең рухи байлыкларын, яшәү рәвешләрен ныгыту, телләрен саклау, гореф-гадәтләрен саклау мәсьәләсендә шушы килешүләр аша ныгытырга һәм инде республика тәэсир итәргә тиеш. Шуңа күрә без халык санын алу барышында излекле рәвештә эшләргә тиешбез. Иртәгә татар телен саклау һәм үстерү комиссиясенең сезнең институтта узачак утырышында нинди мәсьәләләр күтәреләчәк? Татар теленең кулланыш даирәсен киңәйтү, татар телен өйрәнү, фәнни яклап өйрәнү мәсьәләләре карала. Тагын берничә чыгыш, анда энциклопедия институты җитәкчелегендә, семиотик институты, ягъни инде компьютер технологиялары аша татар телен саклау мәсьәләләре. Минем чыгыш турыдан-туры татар теленең гамәли кулланылышын ныгыту, киңәйтү мәсьәләсе. Бу язма мәгълүмати мөхитне яхшырту юнәлешенә багышланган. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты директоры, филология фәннәре докторы Ким Миңнуллин белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исән-имин, сау-сәламәт булыгыз.